Сәлем, Кармак ТВ башлыйбыз. Сценарийны язганда капюшонны кошыйбыз. Йоу. Күңелле балачак турында нәрсә беләсез соң сез? Менә Якутск шәһәрендә яз менә шундый була. Карагыз әле. Балачагым гөлдә искә төшә, су чәчрәтеп сулар керүләр. Ярый инде башка уйнар җир юк дияр идем, ләкин шунда ук янәшәдә генә башка уен мәйданчыгы бар бит. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып уйнап йөрүләр. Беләсезме, дуслар, дөньяда эш нәрсәгә бер туктамый карап була. Ул учак янганына, су акканына һәм әлбәттә инде менә бу видеога. Ничек балалар уйнаганына. Күңелемдә онытылмас булып, мәңге калды матур мизгелләр. Ни өчен бер малай суны кулы белән тотып карыйдыр? Онсы аңлашылмый. Курка өйгә керүләр. Җылы микән, юк микән дип тикшерәме соң ул? Курка. Бәлки, ул шәһәрдә шул хәтле кырыс шартлардыр. Ул балаларга бу суны эчәргә туры килергә мөмкин. Тик дуслар, мондый мәйданчыкларда уйнап үскән балалар тормышта бер кайчанда югалмаслар дип ышанып каласы килә. Ләкин минемчә, әлеге видеоны бу шәһәрнең мэры карарга тиеш. Һич шиксез. Соклану рубрикасы вакыты килеп җитте. Әлеге рубрикада чын татар кызы Язилә. Күз алдыгызга китерегез, аңа ни бары 4 яшь, 4 Карл. Язилә үзенең бер татар ризыгы пешерә белүен күрсәтә. Күрсәтә икән, карарга кирәк. Мин татар кыз Язилә, миңа 4 яшь. Мин милләтебез белән горурланам. Татар телен яратам. Әмма татар ризыклары пешерергә яратам. Бүген сезне кабак бәлеш белән сыйлыйм. Әфәрин сиңа, Язилә. Безне шулай тагын да яңа төрле рецептлар белән куандырып тор. Килдек, сокландык. Инде хәзер юлар вакытта җитте. Ни өчен юлар вакыт? Чөнки безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Ә без бөтен видеоларны күрсәтеп тә өлгермәдек. Тик, дуслар, яхшы хәбәр. Без ул видеоларны киләсе очрашуларга кадәр саклап торырбыз. Видеолар артык булмый ул, шуңа сез кызыклы видеоларыгызны безгә җибәреп торыгыз. Бүгенгә видеолар шул. Күрешербез, видеолар белән бүлешербез.